من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Я Раббым, бер үзеңне ризалыгыңны һәм синең Коръән аятларыбызны, барча хата кимчелекләребезне гафу кылып, үзеңнең фазлы рәхмәтең белән безләрдән кабул итеп алсаң иде. Анда булган әҗер-савапларны галәмгә рәхмәт өчен җибәрелмеш пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәламнең рух шәрифләренә ирештереп, Кыямәт көнендә шәфәгатьләрен барчаларыбызга да насыйп әйләсәң иде. Табыз Адәм галәйһиссәлам белән авыз Хава рухларына ишетеп рухларын шат кылсаң иде. Табыз Адәм галәйһиссәламнән алып бүгенге көнгә кадәр җир йөзенә килеп җиткән барлык мөэмин мөселман кардәшләрнең, барлык әнбияләр, әүлияләрнең рухларына дога итеп рухларын шат кылсаң иде. Аларны безләрдән риза кылсаң иде. Шушында килеп, кулларын күтәреп, Әмин дип, синнән дога өмет итеп утыручылардан, дога көтеп ятучы вафатланган барлык туганнарының, Әти-әниләренең, әби-бабаларының, йөрәк җимеш балаларының, никахта булып та дөньядан үткән хәләл җефетләренең, догадан ташламагыз дип васыять иткән дусларының, танышларының, якыннарының, күршеләренең, барчаларының да рухларына дога итеп иреште, рухларын шат кылсаң иде, аларны безләрдән риза кылсаң иде. Я Раббым, бер Үзеңне ризалыгыңны гына битмәгән Коръән аятләребезне, шушы әзерләгән ризыкларны, шушында безгә күрсәткән хөрмәтләрне мәрхүм Гыйльметдин улы Илһаметдин да рухына дога итеп, безләрдән.